Татар кызы 2022 бәйгесе финалы. 11 кызалар финалга чыкканчы Татарстанның 1000 туташы арасынан сайлап алганнар. Жюри нәфис сүз, вокал, бию, актерлык усталыгы үз нәселен, татар халкы тарихын бүрүләренә карап бәя бирә. Вакытың бар, ирен, үзеңне төрле яклардан ачырга тырыш, яңалыклар ирен. Dünya şunday keng, dünyada şunday көп білім, сен бұларның барысында үйрене аласың деген нәтиже ясадым. 22 ел ғұмыр яшап, сахнада бейгенім ғұмымен жоқ еді. Мен өзімні бей білмей деп ойлайдым, мен ғұмымен бейге ұялайдым. Финалға қадар олар 2 атына бош қалада яшап білім туплай. Экскурсияда була ош-су, кул эшләре буенча усталыкларын күрсәтә. Татар хатын-кызының беренче вазифасы, бурычы ул ана телен саклау. Milletni saklау. Һәм инде әлбәттә безнең әлеге кызларыбыз да матурлыкта гына түгел, сәләт һәм милли традициялар бәйрәме буларак үзләренең мәгърифәтче хатын-кызларының варислары икәнлеген дәлилләп күрсәтәләр. Сәхнәдә кызлар милли мода күрсәтте. Күмәк биюдә шума бастылар. Казан бию ансамбле егетләре белән зәңгәр шәлдә дә уйнадылар. Аннан ошлы борыныңа шиләк әлеп. Узган елгы җиңүчеләр дә биредә бүген алар финалга чыгучыларга үз киңәшләрен биреп ярдәм итә. Татар телен камил белергә тиеш, милләтен, халкын яратырга тиеш, аның гырыф-гадәтләре белән таныш булырга тиеш. Һәм әлбәттә ул башкалар өчен үрнәк булып торырга тиеш. 2 сәгатьтән соң сәхнәдә Татар кызы 2022 җиңүчеләрен игълан иттеләр. Һәр 11 кызга төрле номинацияләрдә дипломнар тапшырылды. Алар арасыннан 2 кыз халыкара Татар кызы бәйгесендә Татарстан данын яклаячак. Татар кызы бәйгесе кысаларында булдырылган Казан гүзәле 2022 исеменә Зәринә Гълиуллина лаек булды. Milli xəstədə Zavudlu Qalfa həm 40 min akşınada бүләк тапшырыла. Һичшиксез бәхетле. Минем рәхмәтләремне бөтен дөнья татарлар конгрессына, безнең республикабызга һәм әлбәттә оештыру комитетына белдерәм. Гран-при иясе Актаныш кызы Инҗи Габдуллина бу район электән талантлы шәхесләре белән дан тота. Инҗи мәкаләләр язарга, видеороликлар монтажларга ярата. Татар информ мәгълүмат агентлыгында журналист булып эшли. Милли көрәш белән кызыксына, Инҗиле көрәш дип аталган видеоблог алып бара. Биергә, җырларга ярата. Сәнгать сүзе усталыгы да югары дәрәҗәдә. Нәкъ шул сәләтләре белән жюри әгъзаларын гаҗәпләндерде дә ул. Мин майлы буяулар белән рәсем төшерергә яратам. Шул рәсемнәргә карыйм да, һәркем үз тормышының сурәтен үзе ясавын аңлый. Гран-приесенә милли хәзинә Завудлы Қалфа һәм 60 мең акчалата бүләк тапшырыла. Бөтен ихласлыгым белән, бөтен теләгем белән катнаштым. Һәм шуның нәтиҗәсе менә шул. Традиция буенча татар кызының республика этабында җиңгән кыз халыкара бәйгедә Татарстан данын якларга тиеш булачак. Ләкин бәйгенең халыкара этабы берничә елрәттән кичектерелде. Бу юлы аны 2023 елның язында уздырачаклар. Үзбәкстанда узачак бәйгедә Татарстанны тәкъдим итүче кызның исеме соңрак ачыкланачак. Менә халыкара этапка без әзерлекне башлагач, билгеләрбез. Әлегә без аның буенча ягымнан әйтеп булмый. Катнашучылар татар кызы исемен горур йөртергә һәм янәшәдәгеләргә үрнәк булырга вәгъдә бирә. Лиана Бәхтиева, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.